Оп, шапар! Жиңмәсен, әйме? Менем яңа килмә. Жиңсәң, шабып кил менем яңа. Файл, расскажи, расскажи, ничек кирәк булдысың? О, бул кулландыргыч булды. Бик зур рәхмәт. Кулны гына сындырмасыннар. Юл бирегез, юл бирегез. Кара, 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 кара. Шәшри, мәшри. Ассаламу алейкум, халык. Сез минем канага чырайымдан күрәсездер инде, әйме? Татарстанда бәйрәм вакытлары, сабан туйшырлары. Һәм инде без шул уңайдан Балтач районы Куныр авылына килергә булдык. Чөнки нәкъ менә монда заманча әйткәндәй аутентичный авыл, милли, татар сабан туе булырга тора. Карарбыз, тикшерербыз. Аны мит яңгыры да безгә кумаша уламы, әйме? Нинди авыл сабан туе яңгырсыз буласың, а? Авызыңа, эх, әйттек. Мәйданыбызны гүрләтеп, бибез татарча, үзебезчә. Мин шыланы беттем, виш, бөтенләй. Полностью. Но безгә яңгыр не пошел, зегез беләс. Бәйрәм. Нишегерәк бәйрәмнәр уза? Яхшы, әйбәт. Әзерәкән яңгыр сөйләп торам. Курыку юк бер инде дә. Шәһәрме, авылмы? Авыл, конечно. Аны нишек матур дип бийләр? Җанналарга рәхәт. Рәхәтләнәләр. Рәхәтләнәләр, әйе. Бәйрәм Аллага шөкер пока башланып китте. Но пока яңгыр. Кешеләр пока менә кырмыска шикелле җирәм арасында торалар. Хәзер яңгыр туктауга менә монда мыш халык булачак. Без бүгенеп басып торабыз. Ә турайырга вакыт. Ә, алай ярый дип мин белмәдем ди. Ни пашым сиңа яңгыр, әйме? Яңгыр не, кояш не? Безгә барабар. Без бара, без авыл егетләре. Беләсеңме нәрсәгә? Чөнки син профессионал. Рәхмәт. Җәмәгать, монда инде шүлмәк вату түгел, монда инде шиләккә китереп бәр. Или бидрәле шыңгырату. Опа! Шыңгыратты бидрәле. Оп! Шапар! Бу инде сабан туебызның Тип конкурсларының бірісі, мұнсыз заман тойлар өтмей, есігізді қалдырығыз. Бұл әкіре өлеші башланды. Міне ол біздің сабан туй батырлары. Сабан батырлары. Страна должна знать своих героев дегенде. Міне олар батырлар. Сабан туй. Сабан батырлары. Хамінді менде енді. Мұнда бұларға тиешмін. Халық бұл сабан туй енді бейіл күтіп алды. Шешулерден соң, бік матурғайып шешулерімізді башқарып шықтық енді. 2,5 гектарда жер иштери шешүү башкарылды. Шешүүнү кымен бик матур башкарып чыктык. Ну, соңгу вакытта яңгырлар болмоо себептен үсүмдөрүбүз пока үсүштөн токтоп туралар. Ну, мына бүгүн жаууп, инде алга күндөргө жауса, Алла берсе, бик матур гана оңуш үстөрүбүз шаласы кирейин биз. Амин. Балыкты туй деп аталайын да, бары тек өлкөндөргө караңыз, ал кара-кара. Соңга баскан. Моржлар, мында нерсеге деп келдиңиз? Балыктарга? Мында бит балык орнына әллә нәрсә куйганнар. Акуласы тотарга. Я аны соңында тотып, җип бәреп акула буласың үзең. Конечно, ятып йөрәсең инде. Как вам сабан туй? Да хорошо. А вы откуда? Я с Уржума. С Уржума я. А, приехали? Да, да, да. Ну как, у вас там есть в Уржуме сабан туй? У нас не сабан туй, у нас по-другому. У нас Пелетыш Байрам, праздник цветов. Праздник цветов? Да. О, классно! В Мариинской, в Ашкарале, там праздник, который проходит. Песни поют, танцуют, развлекаются. А в конкурсах участвуете? Да, конкурсы бывают у нас, тоже хорошие конкурсы. А как будет на Мариинском «Да здравствует Сабантуй»? Саймотор Сабантуй. Саймотор Сабантуй. Нинди балык тотасың бу? Бу кырыз жерде балык тоту. Менә бик матур гына әйтер безнең монда хатын-кызлар башта тоталар, аннан ир-атларга күчәбез. Үзегез немесең, профессионал ба бу? Юк, мин мәктәптә укытучы, информатика укытам, андый эш белән шөгыльләнгәнем юк. Кибеттәге балык гына ашыйм. Вообще, Сабантуй, огонь, просто ут, кешеләр, халык. Менә шундый рәхәт Сабантуйда, рәхәт. Аутентичный. Без аутентичный Сабантуй эзләп килдек һәм шуңа эләктек тә ахырсы, ийме, шулаймы? Күрәсезме, монда хәзер кул көрәше була, ягъни армрестлинг. Тегендә әгәр дә игътибар итсәгез, әнә капчыклар сугышы, Әле сары капчыклар әзерләнгән. Монда инде безнең көрәш киләме. Сәлам, катнаштыңмы? Катнашырга җыенам. Әле катнашмадыңмы ни? Юк әле. Тренироваться иттеңме соң? Әзерләндем. Җиңәсеңме? Наверно. Сезнең ничек? Айрат. Айрат, давай уңышлар сиңа, ярыймы? Рахмат. Болай тренировкаларны үткәрергә кирәк инде. Кирәк. Әйе, көн саен. Кишкә таба. Бер үзең кашып. Кул көрәше. Вот. Җиңмәсәң, әйме? Менем яңа килмә. Ярар. Җиңсәң, шабып кил менем яңа. Ох. Ну кешелек ул күренеп тора. Кулны гына сындырмасыннар. Ох, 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 опа. Шкынды, шкынды. Яңадан, яңадан бәйләп куялар хәзер. Җәмәгат, мин сез үзегез беләсез кем өчен җан атам мин әйе. Менә ул кәпәсле егет. Менә ул күзлекле егеткә каршы кем җиңер микән? Ә?
Ой, мен. Опа, булды. Файл, расскажи, расскажи, нече керек булдысың? О, бу дулкындыргыч булды. Бик зур рахмат. Мына айтам бит. Айтам бит, копшыклар сугышы. Копшыклар сугышы. Алып барышлар кулларында мына. Ай. Жол бериңиз, жол бериңиз. Айда, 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 айда. Айда ортларында шабабыз, айда, айда. Ортларында шабабыз, айда, кара, кара. Нерсе? Кара, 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 кара. Шашри, мәшри. Матур гына шишмә су алып кайтабыз, тәмнитеп шәй ишергә. Шаллар, Шалды шәһәреннән кайттык су аларга, шишмәгә. Алар шапыйлар, алар матур гына, өлкәннәр шәгенә профессионал. Ha? İki balık elektirdi, ikini. Beteş ikini mi ne? Birisi mıntısı? Ha birisi? Tağım bir ne ok. Polni nabor. Polni nabor. Tağım bir tüp şaralarının birisi, tüp konkurslarının birisi. Avuş bağın ağa mı ne? Bana kuresiz mi? Bana. Hopa. Dürüstün günü etkende onlar dürüst düşülemeyim. Bana kuresiz bana sikirip düşerler. E onda okuruna kadar bilesin de kiri düşürge kiri. Dip bilen min. İşkenim. Yara yara. O kadar karama kızı öyle. Hoş olanlarınız. Şuna yaşamayalım bizi. Yurt bastı. Велосипед ярышында жеңген қонақтарымызды берге шақырып өтесіз келер. Тағы бір көңілді конкурстардың бірісі әлбетте қапшық киіп жүгіру. Мына қазір жеңушіні белгілейміз. Жамағат, ең шөбі әйме. Бөлекләр хәммәсіне дә җитә. Хәммәсіне бөлек бар. Біздің дип инде әлеге Сабантуйның ұйыштырушылары бик тырышқан. Әфәрин. Үй сабыйның бүләгі туры келмәді. Папит бүләгі еттілер, әне пәпитірігә керегі. Мен шындай мәзәкләр де бар бізді. Онда нәрсә қазір? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ва алейкум ассалам. Матал булук ярышына бик кота әзерлек бара. Менә монда су тутырабыз хәзер. Мен шушы. Бу инде Қоңырның бер үзенчәлекле фишкасы шулай бит. Обязательно. Әле бит әле моннан тыш тагын биатлон элементлары да кергән шулаймы? Менә шулай кергән шул. Нишәсе булар инде? Димәк бу мотоблок биатлон. Мен әйтеп бетер алмыйм инде. Син кичле кеше булгач әйтеп бетердем моны туглап. Бек зур рәхмәт. Кичле кеше икән. Җәмәгать, бигрәк сәер күренешле, бик күңелле күренә бу карагыз әле үзегез. Ana çıkarak tortup çıkarak ha, karak dere. Hopa. No, Қоңырның халқы кішірі инде. Тортып шығарды. Tartıp çıkardı. Ola, uf da itmedi. Biz sizin andakı trasyonun utunu kurduk ayma. Hem yerden mi itugizini kurduk. Nişi gerek buldasın? Sürep jüp veririz öyle bundan. Bir yakşı indi. Hazır su ağızga iştahın da yakşı. Balık şekerle şumamız da şakamız. No bana borçulamış indi. Barbar da kollega bulsa da. No işten kanışına birinci oranına biresi gelmeyi. Но тыштан инде бик борчулам, тегермешләрне кирегә алмаштырган да, хәзер протекторлар икенче якка карап тора. Менә шуңа мордовка кую булмас микән дигән бер уй фикер бар әле башта. Барыбер дә коллеганың ни борчы миңа матаблык. Ну моны тегермешләре үзегез күрәсез. Протекторлы? Протекторлы. Бу инде мин моны советовать итәм бу матаблыктан, бу матаблык белән ни бакчалар да эшкәртәбез без. Конечно, мен мына суқа белән йөреп булмый. Мен суқаны көтәрсәм, бер атна үйдә ятырга кирәк. Рәхмәт. Сулан чыгабыз!
Hayır, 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 h